Шәһәребезнең Төзүчеләр проспекты 10-нчы йортында яшәүчеләр подъездга керү юлы начар булуын назарлана. Алар баскычны яхшыртуны сорап берничә тапкыр идарәче компаниягә мөрәҗәгать иткәннәр. 3-нче подъездда яшәүчеләрнең күпчелеген өлгән яшьтәгеләр тәшкил итә. Вот мы как залезаем, вот лапу ставим, держимся за эту и убираемся вот сюда и сюда. Галина Шпагина әлеге йортта 1975 елдан бирле яши, инде күп еллар дәвамында авырлык белән таяк ярдәмендә генә хәрәкәтләнә. Ишектән керү чыгуы миңа бик кыен, бигрәк тә караңгы вакытта һәм бозлавык хасил булгач ди ул. Йортта яшәүчеләр моңа кадәр кирпечләрдән өеп күтәрмә ясап карый, ләкин файдасыз. Аннан соң вакытлыча баскыч ролен үтәүче тимердән решетка ясап куялар. Никак не могли залезть. Там кирпич так стоял, на кирпич так ведь неудобно. Вот принесли. Соңгы тапкыр йорт 2014 елда капиталь төзекләндерелә, ләкин подъездга керү юлы тулысынча ясалып бетмичә кала. Нәрсә генә булса да биредә мәсьәләне хәл итү кирәклеге ярылып ята. Йортта яшәүчеләр әйтүенчә, төзек булмаган баскычтан егылып төшеп имгәнүчеләр дә булган. Төзүчеләр проспектының 10-нчы йортты караган идарәче компания вәкилләре әлеге мәсьәлә буенча таныш булуын һәм тиз арада хәл ителәчәген хәбәр итте. В действительности данный дом нуждается в капремонте, он стоит у нас в долгосрочной программе. По данному дому у нас 20 августа поступила заявка по лестницам, которые входных групп подъезда. Как мы можем даже заметить, дом сдавался уже с такими лестницами и был такой подъем. Йортта яшәүчеләр мөрәҗәгатен исәпкә алып әлеге мәсьәлә хәл ителер, өлкәннәр баскыч төзекләндерелгәнче имгәнүләрсез генә үтеп йөрерләр дигән өметтә калабыз. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зи хәбәрләре.